Звук есть нормально, ребят? У вас нет звука? Раз. 1-2 раз. Это? Раз. Раз, два, три. Нет ничего. Ни на основном, нигде ничего нет, что ли? Может, кормуху другую, Марсель, быстренько. Да, напрямую у тебя посмотри. Есть? Нету? Она же сама железка.
16, 17, 18. Сразу не будет, как Матвей воткнулся, там секунд 10 на инициализацию, по-моему, нужно было. 20, 30, 40. 16, 17, 18. Так. Нету, да? Вот, собственно. Я буду стараться громче говорить, может быть, хотя бы так выйдем из ситуации. Пойдет? Давайте микрофоны тогда накидаем сюда, коллеги. Гуль, найдешь мне кого-нибудь тогда из тех, кто присутствует на места после брифинга переговорить? Можете вот сюда вот наставиться как-нибудь? Попробуем. Давайте побольше, побольше. Вот сюда. 7 места хватит. Вот сюда поставьте. Хорошо. Сейчас я попробую камеру, чтобы всё осталось. Нет, ты что, сейчас упадет, еще сломаю, ничего, у тебя все, коллеги, готовы? То здесь будет еще одно мероприятие, тоже не менее важное, чтобы нам ложиться в наш темп. Устраивает вас звук? А телеки проверьте, вот я буду сейчас. Слишком много техники сконцентрировано в одном месте, я так понимаю. А микрофон? Все, слышно меня, да? Давайте начнем уже. Добрый день, коллеги. У нас в эти минуты Рустам Нургалиевич принимает участие в совместном заседании коллегии Министерства строительства и жилищно-коммунального хозяйства Российской Федерации и комиссии, которую, собственно, Рустам Нургалиевич возглавляет, по управлению строительства, жилищно-коммунальное хозяйство, городская среда. На совместном заседании, которое идет в эти минуты, обсуждают стратегию развития строительной отрасли и жилищно-коммунального хозяйства России до 30 года с прогнозом на период до 35 года. Ну, в Татарстане, как вы знаете, ввод жилья является одним из показателей социально-экономического развития. Республика традиционно занимает лидирующие позиции по объему вводимого жилья. Вот только по итогам прошлого года, 2021-го, введено чуть более 3 миллионов квадратных метров. Собственно, по этому показателю мы оказались по итогу прошлого года на первом месте. Ну и согласно национальному проекту, до 30 года в республике планируется построить до 28 миллионов квадратных метров жилья. На сегодняшний день в республике работает порядка 80 застройщиков, чуть больше, и которые ведут строительство 160
Эй. Хай.
что этот ряд С крышкой. да, лучше там будет узкий проход, чем тут. Если крышку не успеешь... Даже смотри, церемония награждения. Вот он вышел. И вот он должен, команда к нему выходит, но должен тручать, а здесь уже ноги. Может быть, смотрите, мое предложение. Не все стулья Давай, оставить. давай назад утаскиваем этот ряд. Этот ряд, да, мне кажется, Назад нужно, иначе тащите. тут просто негде. Середину только убрать. 3 стула первых. Здесь этот ряд просто перекрыть. Правильнее будет. Ну, Потому что иначе тут будет очень ну да, это рядная каша такая получится. Этот ряд назад.
Hanımefendiler, sizni press konferensiyalar zalına chaqiramiz. Bu press konferensiya Aşık Xalqara Kamal teatrining o'stiruvi turundagi konkurs turunda bo'lar. Sizni borig'izda zalga chaqiramiz. Birinchi rətlərə o'tirib, ortqi rətlərini zinhar üçün arxitektura ustalari konkursning qatnashuvchilari ishini qoldirg'iz. Hanımefendiler, zinhar press konferensiyalar zalına kirgiz. Bu press konferensiya Aşık Xalqara konkursga bag'ishlangan. Bu konkurs qissalarında Kamal teatrining arxitektura konsepsiyasi saylangan edi. Zinhar üçün biligiz aldagi o'rinlar jurnalistlar üçün, arxitektura konkursantlarini ise ortqi o'rinlarga o'tirishga chaqiramiz. Hurmatli arxitektorlar, zinhar ortqi iyi ko'ratga o'tirig'iz. Jurnalistlar olg'a o'tirig'iz. Hanımefendiler, press konferensiyamiz 3 tilda bora. Ruscha, inglizcha ham tatarcha. Terjimaga muhtoj bo'lganlar zinhar o'rindiqlardan sinxron tarjima jihozlarini oling'iz. Anda tilagan kanal saylay olasiz. Butun press konferensiyani o'rischa tinglarga tilasangiz, birinchi kanal saylag'iz. Inglizcha ikkinchi kanal, tatarcha uchinchi kanal. Konferensiya bizda sinxron tarjima bor. Zinhar sinxron tarjima jihozlaringizni oldan kiylagiz. Spikerlar butun 3 tilda söylashacaklar. Kollegalar, boshqa bo'sh o'rinlar bizda bor. Mana bunda 2 o'rin bor. Zinhar o'tu o'rnida turmag'iz, ortda turmag'iz. Mana anda 2 bo'sh o'rin bor, anda o'tira olasiz. Kollegalarim, qabat xatirlatik, press konferensiyamiz 3 tilda olib borila. Ruscha, inglizcha, tatarcha, sinxron tarjima jihozlari o'rindiqlaringizda birinchi kanalda rus tili, ikkinchi kanalda ingliz tili, uchinchi kanalda tatar tili. Sizni so'raymiz, telefonlaringizning tovushini so'ndirgiz, boshqa gadjetlarni da so'ndirgiz, tovushi chiqmasin. Bizning to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya bor, bizning bir nindi gurulti pomexlari bo'lmasin zinhar uchun.
Hürmetli kulaklarыбыз берничә минуттан соң башларбыз. Коллегалар, әйдәгез әле. Сәнмесез, мин Рамил Вазиев, мин Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының актеры. Шуңа күрә дә әлеге чараны алып бару минем өчен аеруча дулкынландыргыч. Бүгенге матбугат конференциясе бик тә мөһим вакыйгага Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының архитектура концепциясын төзү буенча ачык халыкара конкурсның җиңүчесен игълан итүгә багышлана. Матбугат конференциясе турыдан-туры эфирда 3 телдә трансляцияләнә. Без сезнең сорауларыгызны трансляция дәвамында комментарийларда татар, рус яки инглиз телләрендә көтеп калабыз.
Дорогие друзья, сегодня наша Дуслар, бүгінгі пресс-конференция біз мұхим бір вақиғаға бағышланған. Бүгін халықара ашық конкурсының жеңушісін иғлан етәрбіз. Бұл жеңуші Камал театрының яңа бинасының архитектура концепциясын әзірләгән. Пресс-конференциябыз 3 тілдә трансляцияләнә. Сорауларыгызны ишетергә, укырга бик шат булырбыз. Теләсәгез, инглиз, урыс һәм татар телен куллана аласыз. И я думаю, сейчас можно посмотреть Инде ролик. минемчә конкурс турындагы роликны да карый алабыз. Театр дегеннен біздің татарлар сол баядетке көп ойын болдырған екен. Татарға тағым. Мен де солай білесің. Ой, енді бір қота оқырға керек еді. Ой, оқырға біздің мұсылман ағайынның дауысы жетмес. Татарский театр родился среди народа. Татар театры халыкта туган, татарның йөрәгендә, татарның өйләрендә. Гади ирләр, кызлар, белемсез, тәҗрибәсез беренче актерлар булды. Аларның дуслары һәм туганнары исә тамашачылар булган. 1906 елда декабрьнең 22-сендә беренче публик спектакль тамаша булган. Бу дата тарихка Камал театрының туган көне булып кергән. Беренче профессиональ театр труппалары исә 1907-нең язында туган. Без аны Сәйяр исеме астында беләбез. Сәйяр димәк, Сәйяр йолдыз. Өзінің исеменә ярашып алар бик күп кенә сәяхәт иткән һәм алар төрки халыкларның Россия империясының бөтен милли театрының иң беренчесе булган. Әлбәттә, аларның тормышы кулай гына булмаган, ләкин алар һәр вакыт яңа нәрсәләргә ачык булдылар һәм сәхнәдән кыю карашларын белдерделәр. Беренче хатын-кыз актриса безнең консерватив җәмгыятьтә туган. Моның никадәр читен булуын күз алдыгызга китерегез. 1922-дә Советлар Берлегендә бердәм татар драма театрын корырга карар бирелде. Бу илнең беренче милли театры булды. 20 яшьлек еллыгында татар театры милли театрларның беренче булып академия статусын ала. Инде ул Большой, Александринский һәм МХАТ белән бер басамакка бер дәрәҗәгә торды. Вакытлар төрле булды. Шур үзгәрде, репрессияләр булды. Һәм сугыш елларында театрның 3тән бире югалган, халак булган. Ләкин театр исән калган. Татарның символы һәм ел сайын дөньяның бөтен төрки театрлары килгән бер урын булган. Спектакльләрнең кайберләре безнең татарлыкның бер өлеше булган, милләтебезнең мәдәни коды өлеше булган. Инде үсешнең яңа этабы. Тиздән өйрәнербез. Яңа татар театры ниндирәк булыр икән. Театрда шатлы улыгайды, әйбит аңа да шәп кенә ремонт эшләр дигән сүзне ишеттем. Принято было президентом потрясающе. Президент бик көчле карар бирде. Бүгенге вазифабыз, бурычыбыз Татар дәүләт академия театрына яңа бина булдыру.
Мы гордимся тем, что сегодня... Бик гурурбыз. Бүген Казанда архитекторларның иң яхшылары, иң антаклылары җыелды. Татарстаннан, Рәсәйдән һәм башка илләрдән. Бу һәм безнең өчен, һәм сезнең өчен дә бик зур челлендж. Бик зур имтихан. Бу территорияны үстерүгә яңа импульс бирербез, бу бинадан горур булырбыз, сайлаган шишелешләрдән горур булырбыз. Спектакльләр татарча гына булса да, бу мәдәният корылмаларының иң күп кеше килгәннәрдән берсе. Бик ышанам. Сез бармак очларында моны хис итәрсез. Кешеләр өчен бу урын бик мөһим. Аларның идентикасының бик мөһим бер өлеше ул. Фәлсәфәгә карасак, бинаның фәлсәфәсенә карасак, бу татарның рухының бер өлеше. Татарның җанында нәрсә икәнен белсәгез, сезнең театр өчен шишелешләрегез, тәкъдимнәрегез дә дөрес булыр. Шундый вакыйганың, шундый конкурсның катнашучысы булу бик мөһим һәм бик шәп. Архитектураны яратабыз, шәһәрне яратабыз. Бу проектның зур потенциалын күрәбез. Бу бик мөһим профессиональ имтихан һәммәбез өчен дә. Бик телим ки, монда беренче мәртәбә килгән кешеләр безнең җиребезне без кебек яратсыннар, сөйсеннәр. Аның өчен театр өчен яңа урын булдыралар. Театр татарның йөрәге, үзәге. Аның тәне, бу йөрәк нинди тәндә тибәр, бүген хәл итәбез. Дуслар, мөмкин итәрсез, сәгез, бүгенге спикерларны сезгә танытыйм. Ильсур Раисович Метшин, жюринең башлыгы, Казан мэры. Ирата Аюпова, Татарстан Республикасының мәдәният министры, Илсияр Тухватуллина, Казанның баш архитекторы, Дэвид Базульт. Арх-Дейли құрушысы, ул безгә онлайн қошылашақ. Наталья Львовна Фишман-Бекмамбетова, Татарстан президентінің ярдәмшісі, экспертлар киңәшінің иш башы, Фәрит Ракатович Бекчентаев, Камал театрының баш режиссеры. Сүзні Ильсур әфәнді Метшинға бирәбез. Кунаклар нашего конкурса. Добрый день, уважаемые друзья. Хайрлы көн, дуслар. Я хочу начать со слов такой приятной усталости. Мы вчера закончили совсем под утро. Кичә бик озак эшләдек, бик бардык, төнге сәгать 1-гә кадәр утырдык. Обсуждение в 10 утра. Иртән башладык, иртәнге сәгать 10-да Камал театр актерлары безгә мөкәммәл презентация бирделәр. Театрның тарихыннан башладылар. Рәсәйнең Советлар Берлегенең театр тормышын безгә танытканнар һәм элекке периодларга да кавыштылар. Көн бик тыгыз булган һәм аның өчен шундый тантана бәйрәм өчен безнең президентыбызны Рөстәм әфәнде Миңнехановны рәхмәтләргә телим, рәхмәт сүзен белергә телим. Ул республикабызның, башкалабызның мәдәни тормыш дәрәҗәсен күтәрә. Бүген күз алдыбызда архитекторлар, архитектор йолдызлар яңгырын күрәбез. Аларның иң осталары безгә килеп, үзләренең фикерләребезгә белдерәләр. Бу безнең өчен зур бәйрәм. Архитекторлар өчен генә, студентлар өчен генә бәйрәм түгел. Безнең иртәгәге киләчәгебезне студентлар төзәячәкләр, ләкин ул безнең өчен дә бик зур бәйрәм. Бу хәрәкәтебез Ринат Абайтазетдиновның чыгышыннан башланган. Ул театрны төзәтергә, ремонтларга сорау биргән. Президентыбыз берничә урынны
аудиториягә килеп карар бирде. Безнең өчен ул көтелмәгән бик шат хәбәр булган. Конкурс турында да 2 сүз кыстырыйм. 537 тәкъдим килгән, аның 39 финал өлешкә килгән һәм соң финалга 8 эш үткән. Аларның турында сез бик күп бәйнә сөйләдегез. Сезгә, журналистлар, бик зур рәхмәт. 4 ай бик зур эш алып барылган һәм 8 эш финалга чыккан. Финалда безнең Казан архитектура бюролары да булган, архитектура университеты командасы булган, башка командалар да булган. Моңа бик шатмын. Һәм финалистларның яртысында составында Казан архитектура мәктәбе вәкилләре булган. Безнең өчен ул архитектура бәйрәме. Безнең белән һәр вакыт булыр дип ышанабыз. Безнең өчен ул инде традиция булган. Берничә архитектура конкурсын инде үткәрдек һәм һәр конкурста билгеле бер проблемага, яңа карашка ия булабыз. Бергәләп үсәбез. Финалның азаккы өлешенә 8 компаниянең 3-се үткән, 3 бюро. Аларны атыйм. Метрополис ул безнең Австрия коллегаларыбыз, Ваухаус, япон архитекторлары булган консорциум һәм Bespoke Асифхан компаниясе дә үткән. Ул атаклы архитектор. Алар һәммәсе дә архитекторлар. Һәрхәлдә кайбер йолдызларның нурланышы, яктылыгы зуррак. Аның шедеврлары кешеләрне Дубайның экспосында кешеләрне шатландырдылар. Моны сезгә нигә әйтәм? Безгә нинди дәрәҗәдә йолдызлар килгәнне белдерер өчен. Жюриләрне һәммәгез дә белә һәм көтелмәгән буларак фикерләр берлеге булмаган. Мин жюри башлыгы булды. Минем үз фикерем булды. Һәммә безнең дә үз фикере булды. Ләкин нәтиҗәдә уннан 7 балл айырмасы белән җиңүче булып Ваухаус җиңде. Япония проекты. Аларны шуның белән тәбрик итәбез. Коллегалар, сез я күрсәтмисез, я урыннарны күрсәтегез. Беренче урынны Ваухаус консорциумы алды. Ваухаус һәм Кенга Кума. Унда 7 пунктка аннан артка калган. Күрәсез, ярыш никадәр каты булган. Берничә детальләрен дә сезгә әйтим. Безнең атаклы вәкилләр, театр кешеләре, Чулпан Хаматова, Евгений Миронов, Борис Юхананов, электротеатр вәкиле, шулай Сергей Кузнецов, Мәскәүнең баш архитекторы. Мин һәм баш архитектор. Күбрәк Bespoke'тан хушландык. Асифханга уебызны бирдек. Ләкин архитектура җәмәгатьчелегенең бөтенесе, айрым сүз әйтим, Сергей мондамы, организатор мондамы? Партнерларга рәхмәт сүзен әйтим. Катнашучылар, эксперт киңәшмәсе әгъзалары һәм архитектура жюри әгъзалары бер үк бәя бирде. Эш бик югары профессиональ дәрәҗәдә, эш бик яхшы итеп оештырылган иде. Кайберләребез офлайн булган, кайберләребез онлайн булган.
уй бирелде. Фарид Равкадж Бекчентаев, Фәрит Бекчантаев, Ринат Тазиддинов, Ринат Тажиддинов, Искандер Искәндәр Хайруллин, артист, халық артистыбыз, и Татарстанның халық артисты, Разил Валиев, Председатель Союза. Вот наша уважаемая плеяда, нашей уважаемой татарской интеллигенции. татар интеллигенциясының вәкилләре, мин аны бердә көтмәдем. Лист называется. Менә шул Беспоука. Беспокның проекты ак бит, кәгазь бите дип атала. Хәтерлисездер, безнең ак Кремль, ак Кол-Шариф, ак Мәрҗани мәчете бар. Безнең өчен ул менталь яктан якынрак, ләкин безнең өлкән буыныбыз шул модерн проектны сайлаган, ук проектын сайлаган. Мин аны бердә көтмәдем. Алар бик кыю, бик авангард проектны сайлаган. Классик вариант исә безнең тарихыбызга якын вариантны әзрәк кеше сайлады. Сергей Кузнецов дигәнчә ул бердә көтелмәгән иде. Нам необходимы такие проекты. Архитекторлар дигәнчә безгә шундый проектлар кирәк. Метрополис проекты да искиткеч. Начал презентацию с того, что Алар презентацияләрен нидән башлаган? Шурале. Шүрәле әкиятеннән. Бу әкияттән илһам алдык дигәннәр. В истории он перенес в театр. Бу әкиятнең сюжетын Мегабудка. театр проектына күчерделәр. Мегабудка, Начиная. яшь катнашучылар, алар 4нче булып чыкты. Бик яндырып кына. 5нче урын Студия Новиковых. Новиковлар, Рождественка. Рождественка бюросы да иске татар бистәсенә күп әһәмият бирде. Историю Казани. Казан тарихын бик тирән дәрәҗәдә өйрәнделәр. Төбәгебезнең тарихын өйрәнделәр. Нас Моннан бик канәгать булдык. университет закончили за вчерашний. Әйтерсең лә, соңгы 4 ай эчендә Огромные слова тагы бер университетта өйрәнеп бетердек диярсең. Я очень, во-первых, я хочу поблагодарить Беренчедән, рәхмәт сүзләрен әйтмәкчемен организаторларга, катнашучыларга. Башкарган эшебез бик зур. нашими коллегами, которые Икенчедән, 4 ай дәвамына бик тыгыз, бик каты эшләгән коллегаларга шуны дим. ну вот я очень хочу, я сегодня буду встречу проводить с Асифханом. Бүген минем Асифхан белән бер очрашуым, утырышым булыр һәм Они появились. аннан Казанда проектларын булдыруын сорарга телим. Рождественка белән безнең татар бистәсендә проектлар бар. Мегабудка безнең яшь иптәшләребез. Смотрели, я знаю уже сегодня. Онлайн караучылар беләләр инде. Проект «Благоустройство». Алар белән бүген бер эш утырышы булды. Аларга елга портын камилләштерү турында проект соравын бирделәр. Бу башкарган эш безне киләчәккә юнәлтә. Профессиональная, Тагы бер кат кабатлыйм. интересная. Бик профессиональ, и обсуждение бик тыгыз эш алып барылган, фикер алышу бик ачык булган. Я в час. 11нче яртыдамы таралыштык. Мин төнге сәгать 1дә өйгә киттем. Сездән күбрәк утырдым монда. Не знаю, где вы ходили. Сез кайда йөрдегез белмим. Мин төнге сәгать 1гә кадәр тордым. Шундый прецедентлар юк. Мин инде вакытны санамый да тордым шунда. Еще раз поблагодарить, сказать, что Һәммәгезгә дә работа и спасибо. кабат рәхмәт әйтим президентыбызга. Зур рәхмәт шундый бәйрәмгә юл биргән. В театре Һәм иң мөһиме, кичә менә шул театрда утырдык һәм Евгений Мироновтан бик мөһим нәрсә ишеттек. наша Чулпан Хаматова Чулпан Хаматова бездә бу дискуссиядә терәк сүзләрен әйтте. Кайсы проект җиңсен бу эш финалисттан, мы вам белой завистью завидуем. ләкин без сезгә бик көнләшәбез. Татарстан тамашачылары, Казан кунаклары ның шул мәдәният сарайында, Храме культуры. шул Евгений сказал, мәдәният гыйбадат ханасында невольно подслушал. тамашаларны карарга мөмкинлек булыр.
Евгений бер сүз әйткән, һәм мин аны очраклы гына ишеттем. Я бы очень сильно Шулай дигән, баш режиссер буларак, сәнгать башлыгы буларак, нинди тамашалар куячагыбызны он имел в виду күбрәк яхшырак уйларга бар. Театр яңа булса, репертуар да яңарырга тиеш. Инде яңа бина проекты булып, киләчәктә ул төзелгәч, артистларга да бик зур челлендж, бик зур имтихан булыр. Яңа тамашалар куярга тиеш булырлар. Эшебез бик зур булды, һәммәгезгә зур рәхмәт. Слово Ираде Хафизяновне Аюповой. Сүзне Ирада Хафизян кызы Аюпова бирәбез. Хәйрле көн дуслар, хөрмәтле катнашучылар. Исар әфәнде бик дөрес әйтте, без кичә бик зур вакыйганың тамашачылары булдык. Бөтен дөнья менә шушы бәйгедә катнашу нәтиҗәсендә безнең милли традицияларга, безнең мәдәнияткә кагылды. Тарихыбызны, безнең милләтебезне, безнең мирасыбызны популярлаштыру өчен бик мөһим. Он очень важен именно с позиции популяризации нашего. Ул безнең мирасны таныту өчен бик яхшы бәйге булды. Быел Россия Федерациясына нәкъ менә шушы юнәлештә безнең елда игълан ителгән. Әле күпләр үз позицияларын әйтәчәк. Мин бүген үземнең бәхетем белән уртаклашырга телим. Мин бик бәхетле кеше. Миңа зур рәхмәт әйтәсем килә Рөстәм Нургали улына, Исар әфәнде Метшинга, Татьяна Львовна сезгә барыгызга рәхмәт әйтәсем килә. Менә мин 4нче ел дәвамында министр булып эшлим. Менә шушы арада без 2 театр төзедек. Безнең Чаллыда театр төзелде. Менә быел Түбән Камада ремонт башланачак. Яшь тамашачы театры. Безнең мастеровые театры ачылды. Һәм торт өстендә шушы чия дип әйтгәндә, шушы апогеясы, ул менә нәкъ шушы бүген Казанда үткән конкурс, бу көннәрдә Казанда үткән конкурс. Мин әле мондый шундый авыр заманда дип әйтгәндә, мин әле аны хыялда да юк иде. Шундый чара үткәрү мөмкинлеге. Бик күп кешеләр менә әгәр дә сез комментарийларны карасагыз, менә бик күп кеше ни өчен дип язалар кайберәүләр. Менә үземнең позицияны белдерәсем килә. Халык әгәр дә рухы сынмаган икән, димәк халык үзе дә сынмаган дигән сүз. Без үзебезнең арттан шундый эз калдырабыз, шундый әсәр, сәнгать әсәрләре белән яңа романнар язып, яңа опералар язып, яңа симфониялар язып, һәм мәдәният учреждениялары өчен яңа бина ясыйбыз. Безнең киләчәгебез бар. Әйе, бүгенге көн белән дә яшәргә була, зарланырга була, монысы начар дип зарланырга була. Менә иртә белән генә без Чувашия Республикасыннан коллегалар белән очраштык. Алар узган ел Казанга багышланган елы булган иде. Безнең чаралар циклын үткәрергә планнарыбыз бар. Менә безнең республиканың 100 меңнән артык кеше шундый Казан төзелешенә катнашканнар. Шул вакытта, мәсәлән, 1944 елда Яшелүзәндә безнең бина ачылган, сәнгать бинасы. Шуңа күрә мин әлеге конкурста катнашкан һәр кемгә зур рәхмәтемне, олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Республика җитәкчелегенә олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Ул мондый тенденциялар Россиядә башка бер җирдә дә юк диярлек, дөньяда юк диярлек. Менә карагыз әле, без нинди зур объектлар ачабыз. Менә хәзер вакытта безнең милли китапханә күчте. Яңа НКЦ бинасынан. Хәзер заманча сәнгать галереясы ачылды. Менә килгән кешеләр бездән көнләшәләрдә дип уйлыйм. Исар әфәнде, мин көнләшәм, мин шулай әйтәсе килә. Менә Bespoke һәм Auhaus дигән 2 проект турында әйтәсем килә. Алар икесе капма-каршы.
Для меня вот все-таки проект, Менә который представлен Насифханом, это больше Насифхан әйткән тенденция, аның проекты, аның үзенә күрә тенденциясе бар, бер караганда, әйе бит. Әмма ләкин, менә безнең җиңде объективная, очень честная, эффект голосовали все. шундай нәтиҗәле җиңү булды дирә була. Поэтому Ваухаусның самое главное, наверное, самый главный вывод, иң мөһим нәтиҗә мы должны строить, да, без должны идти дальше, без мы алга должны таба строить барырга дальше. тиеш, моның белән генә тәмамланмый. Без менә бу бинаны, театрны төзергә тиеш булабыз. Безнең менә бөтен проектларның ниндидер Со стороны театра. кайбердән кимчелекләре, кайсы яхшы яклары бар иде һәрберсенең. Менә кайсына да карамастан һәрберсенә дә аның кимчелекләрен төзәтергә кирәк. Бу эшрәтмәсенең да бу эшләрне башкарырга кирәк булачак. Им было комфортно. Театрга килгән кешеләрнең, хезмәткәрләрнең дә, халыкның да һәрберсенең уңайлы булсын бу театр. Действительно, безнең тагы бер эш булачак, безнең репертуар буенча сораулар булырга тиеш. Потому что монда бер сәхнә генә түгел, монда эш сәхнә булачак, поэтому на 3 площадки. Фарид Равкач, я знаю, что у вас и на 10 площадок репертуара хватит. Фәрит әфәнде, сезнең театр өчен репертуарларыгыз күп икәнен беләм, әмма ләкин бу тагын да күбрәк репертуарлар кирәк булачак. Әлеге яңа бинага сезгә бик бай репертуар белән безнең халыкка, тамашачыларга бик күп репертуар әзерләргә кирәк булачак. Монысы сезнең инде эшегез булачак. Зур рәхмәт барыгызга да. Слово Ильсияр Мисхатовне Төхватуллиной. Ильсияр Мисхат ул кызы Төхватуллинага сүзне бирәбез. Коллегалар, хәерле көн. Мин сезне шушындай вакыйга белән котлыйм. Безнең ул Казанда үтә торган зур вакыйга белән, сирәк вакыйга белән котлыйм. Мондый дәрәҗәдәге объектлар, мондый катнашучылар составы белән ул гадәти вакыйга түгел. Мин барыбыз да менә шушы эштә катнашу белән бәхетле. Мин республикабызның президенты Рөстәм Нургалиевичка зур рәхмәтлемен, шундый ярдәм күрсәткән өчен. Бу гадәти генә карар түгел, аның урыны да бик дөрес табылды дип саныйм. Һәм менә бу конкурста катнашкан кешеләр, алар бик шатланып катнаштылар. Менә профессионал буларак 4 ай дәвамында шушлай эшләү бу минем өчен бик зур бәхет булды. Конкурсантлар белән очрашу. Ул гаҗәеп шундый әңгәмә булды, диалог булды. Һәрбер команда белән без аларның стратулары буенча инде кайбер тамгалар, символларны эзләдек. Менә шушы проектка кертергә теләгән бөтен билгеләрне ачыкладык бергә-бергә. Командалар алдан ук менә шушы татар халкы идентикасы белән нинди бәйләнешне сизергә тойдылар. Бу турыда сөйләштеләр. Техник мәсьәләләрдә генә түгел, менә нәкъ менә татар рухы белән бәйле мәсьәләләрне аны чагылдыру өчен шушы максаттан алар бик күп сораулар бирделәр. Бары тик менә мондагы берничә фикерләрне инде аның чынга ашуын монда кайбер сирәк кешеләрне күрде, барыгыз да күрмәде моның эшкәлешен. Мин Казандан катнашучыларга шулай олы рәхмәтемне белдерәсе килә. Сез шундый зур эш башкардыгыз. 4 ай дәвамында сез шул дәрәҗәдә шундый зур эшләр башкардыгыз. Катлаулы функционал белән, катлаулы техник бирем белән. Без гадәти сорау гына түгел, менә әйдәгез төзегез менә шундый дип түгел. Ә менә без әле тагын менә үзенә күрә храм дип әйтгәндә шундый бина төзергә җан өчен шундый мәдәни яктан шундый катлаулы бирем куйдык. Һәм без лидерларда инде алдан ук менә идентичностька шушы буыннан буынга тапшырылуга караган мәсьәләне хәл итә алган кешеләр лидерлыкка чыктылар. Мин барлык архитекторларга менә бу мөмкинлекләрдән, әлеге конкурс биргән мөмкинлекләрдән максимум файдаланырга тәкъдим итәбез. Мин барыгызны да сезне Казан дәүләт архитектура төзелеш университетына чакырам бүген саат 2-дән соң. Архитекторлар белән бергә шушы тәҗрибә уртаклашырга, аралашырга чакырам. Сез презентацияларын бер-берегезнең барсында карап, инде үзегездә камилләшеп, шундый үзегездә рәхәтлек тоярсыз.
Мин бу конкурска, бу бәйгегә бик зур рәхмәтле. Без менә шулай бергә җыелып, дөнья күләм дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә объектны күрдек дип уйлыйм. Без әлеге катлаулы менә сизгер менә тыю бик катлаулы булган халыкның идентикасын тыя алган шундай сизгән эшне күрдек. Ул Асифханның менә архитектор булар миңа менә Асифханның проекты шулай бик күңелгә ятышлы булды. Зур рәхмәт. Архдейлига нигез салган архитекторга сүз бирәсе килә. Безнең жюри әгъзасы Дэвид Базульта. Исәмесез, рәхмәт. Менә соң вакытта мин Казанның архитектура ягыннан бик нык үзгәргәнен күреп торам. Ул җәмәгать урамнары белән, шәһәр халкының өчен ясалган биналар белән. Менә архитектура ягыннан Казан бик ныгый. Кайбер вакытта ул шулай турдан-туры бәреп эшләнгән кебек ясалган кебек булган иде, әмма ләкин монда бу эшләрдә әкрен-әкрен алдынгы архитектура бюролары катнаша башлады. Һәм инде архитектура чаралары дөрес кулланыла башлады. Монда шундый югары дәрәҗәдә архитекторлар катнаштылар, катлаулы архитектура проектларын башкарып чыгалдылар. Бу биналар эштән генә түгел, тыштан да шундай хуплау таптылар. Әлеге процесс бүгенге көндә дөнья күләм практикада алып барыла. Һәм бу конкурста бөтен дөнья архитекторлары катнаша алдылар. Бина Камал театры бинасын төзүдә. Һәм инде реаль мөмкинлекләр бар иде. Чыннан да бик яхшы практикаларны кулланып, чын дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә иң яхшы объектны ясау мөмкинлеген бирде. Мин барлык катнашкан кешеләрне, оештыруда катнашкан кешеләрне шулай ук котлыйсым килә. Бу идеяны ирештерү өчен, гамәлгә ашыру реаль булсын өчен, үз өлешегезне кертүдә катнашу өчен рәхмәт, сезне котлыйм. Һәм барлык архитекторларны көч сынашкан өчен шулай ук котлыйм. Татьяна Львовна, Наталья Фишман, Моментовна сүз бирәбез. Менә кичә без бик соңына таралыштык. Кое-кто из нас не смог заснуть. Кайберләребез аннары инде тәмамлаган соң йоклый да алмаганнар, кемнәрдер инде елаганнардыр, бер генә кеше түгелдер. Монда күбрәк иратлар елагандар инде, хатын-кызлар түгел. Менә карагыз, мин нәрсә әйтергә телим? Беренчедән, мин чиксез рәхмәтле әлеге мөмкинлек менә булдырган өчен. Менә Казанның шушының нинди проектлар арасына сайлый алу мөмкинлеге булган өчен мин менә горурланам, шушындай мөмкинлек булган өчен. Дөнья күләм йолдызлар, архитекторлар, архитектура йолдызлары, өлкәсенә йолдызлар катнашты әлеге проектта. Мин шуның белән горурланам. Икенчедән, менә кичә күп кенә кешеләр шундый фикерләр әйттеләр анда, җитәкчеләр, башка төбәкләрдән җитәкчеләр. Менә карагыз әле, ничә сәгать буе мэр шушында жюрида утыра дип шулай шаккаттылар башка төбәкләрнең җитәкчеләре. Менә безнең жюри, менә шаккаткы жюри. Безнең менә Дэвид Базульта безнең хәзер вакытта, бит ул дөнья күләм танылган кеше. Агахана проекты премиясе лауреатлары монда җиңүчеләре 19 елда монда катнаша. Менә мин бөтенсен санап әйтә алмыйм монда. Монда Евгений Миронов, Чулпан Хаматова катнашты. Бик күп фантастик менә шаккаткыч экспертлар составы эшләде.
Безнең алар кайберләре 4 айдан элек кайберләре катнаштылар. Менә монда катнашкан кешеләрнең, әле процесска катнашкан кешеләрнең сыйфаты, аның дәрәҗәсе шаккатыш югары. Театр белән бергә, Казан профессионаллары белән бергә, экскурсия краеведлары белән бергә без бөтенесен аралаштык, сөйләштек. Менә бүген архитектура төзелеш университетына чакырдылар бүген. Казан командалары бу алар хәтта шундый шиксез шундый зур үсеш күрсәтәләр. Менә хәтерисез Кабан күле ярын, менә 7 ел элек. Менә шушы вакыт дәвамында алар никадәр катлаулы проектлар төзергә әзерләнә башладылар. Менә алар бит финалга чыктылар, югары дәрәҗәдә эшли ала башладылар. Менә мин дә нәрсә әйтәсе килә, мин Асиф хан өчен, Асиф өчен җан аткан идем. Үзем аларның эшләре булмаса, бит, аны күрмәсәк, біз Баухаус әлбәттә лидер булары һичшиксез бернинди конкуренциясыз, көндәшсез. Иср Райсович, менә без инде доклад бирдек, безнең җитәкчебезгә доклад тоттык, чыгыш ясадык. Казанда, Татарстанда менә шундый проектларны без Рөстәм Нургалиевичка әйтеп торабыз, катлаулы проект икәнен әйттек, кыйбатлы проект икәнен әйттек. Театр өчен икәнен әйттек. Шундый дәрәҗәдә ул без аның шул ата әзер дә икәнен безне әйттек. Аны әле бит әле эшкияттан бөтен техник җиһазлар белән җиһазландырырга кирәк, процессларын бөтенесен тәэмин итәргә кирәк. Бу әле шактый зур эш булачак. Без мондый эшләр белән еш очрашмыйбыз. Бу лаеклы проект. Бернинди катлаулыларга карамастан без аны насыйп булса тормышка ашырыбыз. Бәхәсе сораулар булса да, мәгълүматлар булса, менә без бу бүлмәдә соңга кадәр эшләдек кичә. Иср Райсович, менә жюри рәисе буларак иң беренче чиратта сезгә рәхмәтемне белдерәм. Менә без 5 кеше пресс-конференцияда катнашабыз. Менә Фәрит Рафкатович ул ахырда чыгыш ясачак инде. Менә без күбебез Асиф хан өчен идек. Без санадык тавышларны чынлап, төгәл итеп, гадел итеп. Менә жюри рәисе буларак сезгә рәхмәтем миннән. Гадел булуында әлеге менә манипуляцияләр дә булып алдык кебек тавыш бергән чагында әйткәндә, менә инде әйтеп тормыйбыз хәзер. Әмма ләкин без һәр кемне ишетә алдык. Һәр кем үз фикерен, үз сүзен әйтте. Без инде теге басым ясамыйча гына, инде һәр кешенең фикерен игътибарга алып, ихтирам итеп, гадел билгели алганыбыз өчен шушы җиңүчене мин зур рәхмәтемне әйтәм. Ләкин мин килешмәгәндә булыр идем, әмма ләкин мин шушы процессның бер өлеше булуыма мин шатмын. Приоритетларның шулай куелуына зур рәхмәтемне белдерәм. Зур рәхмәт. Фәрит Рафкат улы Бикчентаева сүзне бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар дип әйтеп була. Мине ничектер иң ахырга калдырганнар. Теге кем әйтмешли, татарда бар шунда әйтем, туй үпкәсез булмый дип. Ну вот. Но я хочу сказать, Шуны әйтеп тә, шуны да әйтәсем бар. Менә бу бүлмәгә кергәнче, бүген иртән дөресен сезгә әйтим. Кем җиңгәнен белмәдем. Моның өстенә дә бик имин булган идем, без паук җиңәчәк дип уйладым. Чын күңелдән сезгә әйтәм. Siz müşterisiz, teatrsiz, bik katı fikrimni bildirdim, lakin neticeni, kararını bilmedim. Bugünkü kadar kararını bilmedim.
я также благодарю, потому что действительно это был какой-то уникальный опыт. Бу чыннан да уникаль тәҗрибә булган. Күбрәк бер театр тамашасы кебек нәрсәдә булган дип әйтә алабыз. И особенно вчерашний день. Кичә бик озын көн үткәрдек. Огромное спасибо всем организаторам. Шуңа күрә бөтен оештыручыларга зур рәхмәт белдерәм. Львовна, Эльсия ханым, Ирада Хафизянна и всем, конечно же, участникам. Һәм башка бөтен катнашучыларга рәхмәтебезне белдерәбез. Бу элек булмаган тарихи бер вакыйга. Бүген Сергей белән сөйләштек, фикеребезчә шуның турында фильмда төшерәсебез бар. Шулай итеп ул татар халкының тарихында ясалган. Инде киләчәк турында әлбәттә бу зур җаваплылык, мондый бинаны төзү генә түгел, бу бинада бит әле эшләргә дә кирәк. Шуңа күрә әлбәттә бу бик зур җаваплылык. Монда үзгәреш бинада гына булмаячак, минемчә, без үзебез дә үзгәрергә тиешбез, тамашачы да үзгәрергә тиешбез. Бу чыннан да монда бик матур сүз әйттеләр, вызов безгә, беренче чиратта тамашачыга, шулай ук. Шуңа күрә нинди генә үзгәрешләр булмасын, минемчә, татар театры яшәячәк. Татар театры үлмәячәк, чөнки аның тарихы бай, аның тамашачысы ярата театрны, ул театрсыз яши алмый. Шуңа күрә барыгызны да менә бүгенге вакыйга белән котлыйм. Барыгызга да исән саулык. Вчера, если позволите, еще Мөмкин булса, кичә Искәндәр Гыйләҗев тә сүзен кыстырды. Татар энциклопедиясе институты мөдире. Бик кызык бер история сөйләде безгә, хикәя сөйләде. Аның балачагы Горький урамында, хәзерге Тинчурин театры бинасында булган бала кебек, яшүсмер кебек анда килгән иде тамашаларга. Һәм 80-ләрдә Камал театрының хәзерге бинасы төзелгән булгач, аның өчен шул яңа бинага ташыну бер трагедия булды. Әйтерсең лә ватанымны миннән тартып алдылар дигән иде. Бу иске театрга хыянат буларак аңлады моны. Аннан соң алышты һәм инде бүген рәхәтләнеп, бик яратып бүгенге Камал театры бинасына йөри. Һәм нәтиҗәдә шулай диде. Кайсы проект сайлансын, без аны ниһаять яратырбыз, сөярбез. Театрның рухы бик көчле, ничек тә булса, театрны сөя торырбыз. Кичәге әңгәмәләребез бик каты булган, бик кайнар булган, һәм иң яхшысы кайсы икәнен сүзгә алдык. Машинага тиңләштерсәк. Машина чит ил машинасы була ала. Maserati, Ferrari, Rolls-Royce, нинди дә булса, Tesla булсын, бу машиналар йолдызлар. Буларны сүзгә алдык. Сайланасы проектның шедевр булачагын безнең өчен киләсе буыннарга, киләсе гасырларга зур бәйрәм булуын, шәһәребезнең мәдәни тормышын баятачагында бер шигебез дә булмады. Инде моннан соң киләсе архитектура мәдәнияте, архитектура конкурслары турында уйлаячакбыз. Алла бирса, сугыш булмас, икътисадыбыз үсәчәк һәм шундый бәйрәмнәр өчен яңа иҗатлар өчен көчебез булуыбызга бик ышанам. Зур рәхмәт. Мөмкин итсәгез, һәммәбез дә Асиф турында сөйләдек, Кумысан турында бер сүз дә кыстырмадык, Валхаус турында, Валхаусны да искә алмадык. Безнең карарыбыз капиталь ремонт ясамау, яңа бина төзү кайчан бирелде? Борис Юкановның театрына бардык, Мәскәүдә. Аны Валхаус компаниясе проектлаган. Һәм бик шатбыз ки, Кумысан, Кумы әфәнде исән, аның бөтен объектларын беләсездер. Бөек объектларны, бик биналарны.
Аларның җирле партнерлары да бар, тәҗрибәле бер партнер. Театр биналарында төзүделәр, проектладылар димәк, безнең күмәк эшебез кулайрак булыр, хаталарыбыз әзрәк булыр. Шулай ук бик шәп бу компаниядә Герман Алексеевич Бакулин да бар. Ул булмаса, аларның тәкъдиме зәгыйфрәк, начарак булыр иде һәм алган урыны да түбәнрәк булыр иде. Бу консорциумда Георгийның булуы бик шәп. Ул автор коллективының бер өлеше, авторларның берсе, Мәскәүдәге театрның авторларының берсе. Димәк, ул театрга үзенең уңай карашын күрсәтте, театр турында кайгыртуын белдерде. Һәм без имин була алабыз. Әле генә Сурафинда автомобиль маркаларын белдерде. Тесланы искә алдык. Һәм кичә дөрес әйтте ул Ferrari һәм Maserati арасында сайладык. Менә Айсиф ул Tesla. Бәлки безнең Tesla өчен шаржлау станцияләре җитми. Бәлки без Tesla өчен әзер түгелбез. Шулай булса да, бүген сайланган проект шулай да искиткеч. Пресс-конференцияны бәлки бүген түгел, иртәгә үткәрергә кирәк иде. Шул эшкә, шул әңгәмәгә бик эмоциональ рәвештә чумганбыз. Ләкин бик иминмен, шуның турында Илсия ханым белән, Илсур әфәнде белән сөйләштек. Менә шул япон архитектурасы һәм татар архитекторлары синтезы читтән бик кызык, бик үзенчәлекле караш булдыра ала безгә. Һәм шундый карашны күрдек. Казанда тиздән япон архитекторының бер объектын күрербез. Шул проектны бик көчле команда һәм бик көчле җирле партнер алып барыр. Президентыбыз моңа юл ачты һәм безнең өчен ул бик зур бер шатлык. Сорауларга күчик. Кичә утырышның нәтиҗәләрендә жюриләрнең кайберләре үз фикерләрен белдерде. Әйдәгез Чулпан Хаматов һәм Евгений Мироновка сүз бирик, аларның фикерләрен тыңлыйк. Шуңа карамастан да мин бик шатман. Үтә дәрәҗәдә шатман. Бу утырышның бер өлеше булдым. Бик дәрәҗәле, бик атаклы катнашучыларны карадым. Бик көнләшәм. Бу театрда эшләячәк кешеләргә ак күңелдә көнләшәм. Конкурсны үткәрү дәрәҗәсе, оештырылганлык дәрәҗәсе бик яхшы. Бар да эшли, сәгать сыман. Кешеләр бер-берсе белән бик күңелле генә сөйләшә, хөрмәт күрсәтеп, бер-берсенә дә хөрмәт бар, катнашучыларга да хөрмәт бар. Катнашучыларның дәрәҗәсе ул аерым бер нәрсә. Аны күз алдыбызга китерә дә алмадык. Мин Казаннан 30 ел элек киттем. Казанның шундый бер зур көчле магнит булачагын күз алдыма да кире алмадым. Бүген Казанда иң прогрессив, иң талантлы, иң сәләтле кешеләр бер-берсе белән көндәшлектә тора, ярыша. Стадион төзүмиләр, театр төзиләр. Бер алыш-биреш үзәге түгел, космодром түгел, театр төзиләр. Театр проектлары белән ярышалар. Шуңа күрә мин бик бәхетлемен һәм шәһәрем белән бик горурлымын. Казанлылар өчен, Казан өчен бик шатмын. Я первый раз был такой в архитектурном конкурсе. Архитектура конкурсында мин беренче мәртәбә жюри булып катнашам. Ләкин ул башка жюри утырышларына бик охшаш дип әйтер идем. Дәрәҗәне бик тиз аңлыйсың. Минем өчен дәрәҗәне белү бик кулай. Алдан ук күрдем, дәрәҗә югары. Сезнең һәммәдән дә тикәрәк, остарак булуны таныйм. Оештыручылар, организаторлар чыннан да нәтиҗәнең яхшы, искиткеч булуны телиләр.
бик намуслы кыланалар. Һәм бүген күргән нәрсәләр бер яктан активлык турында безгә сөйли. Казан архитекторлары бик актив, бик оста. Шулай ук чит ил осталары да Татарстанның тормышын өйрәнеп проектларын булдырдылар. Бик тирән казыдылар. Татарлыкның атомнарына кадәр казып бетерделәр. Тарихыбызны, мәдәниятебезне өйрәнделәр. Һәм һәммәсенең дә карашы бик профессиональ булган. Һәм безнең жюринең эшебез бик кулай булган. Без бүген өчен генә сайламыйбыз, киләчәк өчен бу бина проектын сайлыйбыз. Һәммәбез дә жюрилар моны аңлады. Тарихта башка үрнәкләр дә бар. Шәһәр кешеләре фәлән арт объектларның нәрсә икәнен аңламадылар, аннары алыштылар. Шундый үрнәкләрнең берсе Эйфель манарасы. Безнең уй алышу атмосферасы бик намуслы булган. Театр актерлары да булган, архитекторлар булган, тарихчылар булган. Һәммәбез намуслы гына фикерен бүлешкән. Тагы бер нәрсәдән шатмын. Безнең фикеребез бердәм булган диярлек. Нәтиҗәне белмим, очраклы нәрсәләр килеп чыга ала. Ләкин фикеребез, бердәм фикеребез алга бару, алга омтылу кирәклеге турында иде. Безнең профессионаллар фикерен тыңлауның кирәклеге турында иде. Мәсәлән, мин фәлән өлкәләрдә оста түгелмен. Димәк, профессионалларны тыңлыйм. Һәм менә бу очракта минем фикерем профессионаллар фикере белән бер булды. Инде бүләк бирү церемониясе өчен вакыт җиткән. Илсур Раисович, 3нче урын. Метрополис Мәскәү җитәкчелегендәге консорциум Кум Хемель Блау Вольф де Брикс консорциум партнерлары. Мириада группта бу консорциумның бер партнеры. Икенче урын Беспол Казан Россия консорциумы, аның агзалары Лондон, Великобритания, Акци, Лондон, Великобритания, Ательер Тен, Глазго, Великобритания. Беспол компаниясы лидерлыгында консорциум агзалары Асиф Хан, Чаршал Блу, Акт 2, Ательер Тен. Һәм конкурсның җиңүчесе Ваухаус лидерлыгында консорциум Мәскәү Россия. Һәм консорциумның агзалары Кенгакума ассоциациясе Вернер Собек, ПТМ архитектор Бакулина Германа Алексеевича. Хөрмәтле дуслар, сез сорауларыгызны бирә аласыз. Без сорауларга бирегебезгә без шат булабыз. Онлайнда безгә сораулар бирергә мөмкин. Так, пожалуйста. Представьтесь и Үзегез белән таныштырыгыз, әйтегез. Вероника Ваганова, Бизнес онлайн. Наталья Львовна, алга таба эш ничек барылачак? Төзелеш башлангач, аның ахыры кайчан булачак? Вопрос, Вероника. Я думаю, что в ближайшие дни. Congratulations, Комасан. Без инде якын көннәрдә башланыр дип уйлыйк. Комасан, сезне күребезгә без бик шатбыз. Сезне күрәбез. Без килешү төзәячәкбез. Алар үз чаратында консорциум җиңде, шуңа күрә алар үз арасында әле шулай кем нәрсә эшләгәнен билгеләргә тиеш булалар.
Без бу схеманы төзәячәк. Без кем нинди эшкә җаваплы икәнен намерен президент эшне мөмкин кадәр тизрәк башларга тәкъдим итә. определимся со схемой работы. Шуңа күрә Будем работать вместе с победителем. без инде җиңүче белән бергә эшне алып барачакбыз. Маңа бу үзебезнең карарга җаваплы карыйбыз. Доводим их вместе с победителями до реализации. Һәм җиңүчеләр белән бергә аны гамәлгә ашыруда тулысынча катнаштырабыз. Һәм хәтта бу төзелеш сезонында кайбер эшләр инде башланып китер дип уйлыйбыз. Инструктор Раисович, менә ничек уйлыйсыз, без ничек хәтердә 2025 елга кадәр дип планлаштырган бит бит бу эшне тәмамларга. Тырышачакбыз, әйе. 2025 елга кадәр. Итак, мы бы хотели предоставить слово Генга Кума, победителю нашего Без җиңүчегә Генга Кумга сүз бирергә телибез. проекта «Победитель». Һәм инде җиңүче проектның презентациясын карарга да без әзер. Генга Куму послушаем и ответим на вопросы, а потом уже проект победителя, потому что нам... Генга Кумны башта тыңлыйк, сорауларга җавап бирик, аннары инде презентацияны карарбыз. It's great honor for us to be selected as first prize. Без бик шатбыз, бу безнең өчен бик дан. Менә шулай җиңүбез. The program of this project as a cultural experiment. Әлеге проектның программасы миңа бик ошады. Мәдәни чикләре аеруча монда миңа бик ошады. Аның ничек оештырылуы ошады һәм бу бинаның урнашачак урыны бик матур урын. Без шушы күл белән гармония булсын өчен бик күп эшләр башкарырга тырыштык. Шулай ук Казан мәдәнияте, татар традициясе белән бик якыннан таныштык һәм бу безгә бик мөһим. We try to translate the Tatar great tradition to contemporary Без and as a complement татар традицияләрен хәзерге заманча архитектура бинасына күчерергә тырыштык. Һәм бер юлы һәйкәл дә буларлык, аннары татар традицияләре урынында һәм менә мәдәни объект буларлык та бөтенесен бергә тупларга тырыштык. Барыгызга да олы рәхмәтемне белдерәм. Түземсезлек белән якын арада инде сезнең белән очрашуны көтеп калам. Бик зур рәхмәт сезгә. Thank you so much. Также хотел предоставить слово Олегу Шапира, Баухаус. Сүзне Олег Шакирга, Баухауска сүзне тапшырасы килә. Һәр көн коллегалар, без бик шат, шушындай зур, шундай катлаулы, шундай тирәлектә, мөхиттә җиңүбез белән шулай ук шатбыз. Безгә эшләү бик күңелле, кызыклы булачак. Бу әле зур юлның бер башлангычы гына. Без инде 2025 елга менә шу күл ярында бергә очрашып, җыелып, шушы матур театрны ачып җибәрбез дип ышанып калам. Һәм бу бик авыр, хезмәтле, сорый торган, кыен, әмма ләкин шундый күңелгә рәхәтлек бирә торган эш булачак. Зур рәхмәт сезгә. Переходим к вопросам и Сорауларга күчәбез. пользователям YouTube. YouTube кулланучысының соравын бирәсе килә, иске бинаның киләчәге нинди булачак, язмышы нинди булачак дигән сорау YouTube'тан килде. Адресат, точнее, как это, кому адресован вопрос? Бу сорау адресы миңадыр инде, кемгә адресы билгеле түгел, мин җавап биреп карыйм. Будем рассуждать еще рано. Бу турыда әле фикер йөртергә әле иртәрәк. Әле безнең 2-3 ел дәвамында театр шушы бинада әле эшләячәк. И, во-вторых, судьбу, дальнейшую судьбу Аның язмышы этого пространства. әлегә пространствоның Рөстәм Нургалиевич инде әйткән иде. Ул үз фикерен белдергән иде. Театр сәнгате өчен мәйданчык булып калырга тиеш әлеге Камал театры дип. Шуңа күрә бу мәйданчыкны киләчәген әле тагын әле карап бетерәбез. Монда милли рухны да саклап калырга тиеш. Безнең яшьләр өчен мәйданчык ул тоже мәйданчык да кирәк. Шуңа күрә карарбыз. Рәхмәт
будем стараться, чтобы это все-таки продолжалось. Без инде менә бу мәйданчыкның мәдәният, татар мәдәнияте үсеше өлкәсендә калыр дип дәвам итәр дип ышанып калабыз. Добрый день, хәерле көн. Шәһәр мэриясе хәзер вакытта бик күп объектлар төзелә, мәгариф, спорт объектлары төзелә бөтенесе дә. Алар барысы да безгә, безнең киләчәк буынга хезмәт итәчәк. Менә яңа бина, театрның яңа бинасы, ул киләчәк буын өчен Татарстанның, Казанның киләчәк рәвеше өчен хезмәт итәчәкме? Әйе, мин тулысынча килешәм әле проектның белән. Бу икътисад ягыннан үсеш өчен безнең зур роль уйнаячак. Инде театрның яңа урнашу урынына караган чагында без монда юл мәсьәләләрен карашабыз, анда бизнес мәсьәләләрен, бизнес вәкилләре белән шулай ук хәл ителергә тиеш, чөнки алар күбесе инде ризалык белдерде, чөнки аның күп өлеше бизнеска да карый иде. Һәм менә бу мәйданчык монда безнең әле елга портының һәм башка шундый объектларның яңартылуы иске татар бистәсенең үсеп ныгып китүенә этәреш бирәчәк. Монда территорияда, бу территорияда әле җитештерү объектлары тора иде. Шуңа күрә безнең йөрәгебез, безнең рух, ул тарих әле менә иске татар бистәсе шуның белән бәйләнгән булган. Шуңа күрә бу амбициоз проект ул минемчә инде ышанып калам. Үзенең нурлары белән, шуның дулкыннары белән безгә яңарту менә тарихи өлешен яңартырга бер этәргеч бирер дип ышанып калам. Без инде анда 5 катлы хрущевкаларны беләбез. Ул территорияда монда бик күп әйберләр бар. Анда 100дән артык шундый объектлар бар. Бу инде безгә ташланган шундый чакыру гына түгел, вызов гына түгел, ә менә мәдәни тормышы халкның, Казан халкының мәдәни тормышы урбанистлар өчен, шәһәр җитәкчелеге өчен безгә бу зур тәҗрибә булачак. Без бу алга куелган мәсьәләне аңлап эшлибез һәм инде эшләргә җыенабыз. Шушы 5-6 гектар урынны тәртипкә китереп кенә безнең эш тәмамланмаячак, әле безнең зоопарк өлеше бар. Шуңа күрә әле эшләр бар. Хөрмәтле көн, Казанские ведомости, Розалия Хайруллина. Безнең элек финанслау билгеләнгән иде. Менә бу финанслар бюджеттан кайдан ничек алыначак? Бу катнашучы финанс чикләүләрен куйдымы? Бу бюджеттан акча ничек алыныр? Конкурс шартларында аерым бер пункт бар иде. Ана инде түшәмме дип әйтик инде, шуннан билгеләнгән шушы бәясен әйтергә тиешләр иде. Шушы проектны тормышка ашыруның. Әлегә цифрлар якынча гына, алар презентация вакытында әйттеләр һәрберсе, мен һәр кабатлап әйтеп тормыйм, сез аны күрә аласыз. Төгәл цифры инде эшче проект тулысынча әзер булгачтан инде билгеле булачак. Без аны хәбәр дә әйтербез, бөтен кешегә билгеле булыр һәм бу проектның гамәлгә ашырылуы халык өчен һәрвакыт ачык булып торачак. Если позволите, я тогда задам вопрос из нашей онлайн-трансляции. Мөмкин булса сорау бирергә телим. Безнең федераль журналистлар да катнашалар. Планируется ли дальнейшем в Казани и Татарстане также Казанда киләчәктә мондый охшаш проектларга әле тагын конкурслар үткәрелерме, мондый объектлар төзүгә дип сорыйлар. Бу сорау миңадыр инде. Мин инде Казан өчен әлегә менә без Казан турында җавап бирәм. Казан турында сөйләшәбез. Мин дә моны традициягә кертәрбез дип уйлыйм. Киреш сүземдә инде мин бу турыда әйттем. Бу безне гомумән бөтенләй югары дәрәҗәгә күтәрде. Һәм менә Кабан күленең менә ярын
яңарту шулай ук халыкара дәрәҗәдә конкурс белән үткәрелгән иде. Менә шунда ук катнашулары безне бөтенләй яңа югары дәрәҗәгә күтәрде, үстерде. Шул исәптән әле без менә бу мәйданчык ачылгач, мин инде менә баш архитектор белән бергә, коллегалар белән бергә инде шунда хыялыбыз бар. Менә Рөстәм Нургаевич безгә ярдәм итте, безгә ярдәм итеп тора. Менә мондый авторитет экспертлар җәмгыяте белән киңәшләшеп эшләү ул бик уңышлы һәм бу киләчәктә традиция булып китәр дип ышанабыз. Әйе. Коллегалар, тагын нинди сорауларыгыз бар? Нет вопросов, если позволите, я хотела бы дополнить. Мөмкин булса мин өстәр идем конкурс турында алайса сораулар булмаса әлегә. Сез беләсезме? Мы все вчера Без кичә барыбыз да үзгәрдек дип әйтергә була. Менә кемнәр катнашты жюридә, жюри эшендә. и мне кажется, что это очень Һәм важный опыт. бу бик мөһим тәҗрибә дип уйлыйм. Каждый из нас Безнең барыбыз да бик күп яңа әйбер белде, бик күп яңа нәрсә өйрәнде. работал над своим вкусом. Үзенең Поэтому обязательно нужно, чтобы было много таких конкурсов. карашын үзгәртте күп Когда әйбергә. нашего сообщества не Мондай конкурслар булгач, безнең менә Казан, Татарстан берләшмәсенең үзебезнең дә киләчәккә шундый тәме дип әйтим инде, карашлары ул югары дәрәҗәдә булыр һәм яхшырганнан яхшыра барыр. Тагын бер сорау бар иде. Кем җавап бирер белмим. Бу театрның түбәләреннән, террасаларыннан яуган кар ничек көрәләчәк, яңгыр суы ничек агыз алачак, кыш көне кеше башына очып төшкән боз булмасмы? Дип сорыйлар. Кем сорауга җавап бирер икән? Очень много звучало. Бу сорау бик күп яңгырады. Презентациялар вакытында без инде интернетта шундый мәзәкне дә инде искә алдык. Россия зур, әмма карны чыгарып куярга урын юк дип инде әйткән мәзәкне дә искә төшердек. Әйе, бу сорауны сез җавап бирү өчен сез менә бу проектның презентациясын күрерсез, җавапны алырсыз үзегездә. Бу сорауларга инде җавап бирелде. Сез аны хәзер бу сорауны инде бирделәр. Маңа җаваплар инде алдык. Һәм алар презентацияда бар, күрерсез. Яркий, большой. Может, снега поменьше просто будет. Бәлки киләчәктә кар әзрәк булыр. Сильно же меняется. Без бит табигать бит үзгәрә. Эти вопросы технически, безусловно. Әлбәттә инде бу сораулар техник дәрәҗәдә бөтенесе инженер дәрәҗәсендә, архитектура дәрәҗәсендә эшләнгән, эшкәртелгән, каралган, булган бөтенесе әлбәттә каралган. Шуңа күрә мондай борчу булырга тиеш түгел. Һәм инде тәмамлап, коллегалар, тагын бер тапкыр шундай эшләнгән зур эш белән, 4 ай дәвамында эшләнгән зур эш белән мин барыгызны котлыйм. Менә иҗат кешеләре алар эшләделәр, шундый яңаны ясадылар һәм алар белән без дә өйрәндек, без дә үстек. Менә шундый зур дәрәҗәле кешеләрнең, таныклы кешеләрнең, югары дәрәҗәдә йолдызларның, архитектура өлкәсендә йолдызларның килүләре бу безнең студентларыбыз өчен, безнең барыбыз өчен зур отыш дип әйтергә була. Менә ул театрның үзенә барган шикелле, инде театрга барасың да син икенче кеше булып чыгасың. Менә монда да шулай ук, менә без геройлар белән сез яңа кеше булып чыккан кешебек, бу конкурстан да без яңа кешеләр булып чыктык. Яңа карашлы, яңа фикерле кешеләр булып. Булар барысы да бу архитектураның, безнең Казанның архитектурасына зур отыш, зур уңыш булачак. Әлеге бинаның үсеп чыгуы. Коллегалар, әле безнең хәзер калып җиңүченең презентациясын карарга мөмкинлек бар. Мөмкин булса, презентация турында сөйләргә телисезме? Юк. Әйдәгез, сезгә зур рәхмәт. Визуализацияда, презентация барысына безгә җибәребез, җиңүчеләрне тагын бер хатлыйбыз. Җиңүче Ваухаус җаваплылыгы җиңгән җәмгыяте лидерлыгында консорциум әгъзалары Кангакума, финал презентациясы.
башлангыч концепциясы. Без башлыйбыз. Хөрмәтле коллегалар, тагын бер тапкыр әйдәгез презентацияга карыйк. Һәм инде комментарийларны биребез. Безнең белән бергә хәлимтәдә Олег Шапира һәм ул инде шушы проектны төзегән кешеләрнең үзләреннән сораулар биреп, аннан җаваплар ала аласыз. Бу бик кызык. Зинһар өчен журналистларның калуыларын һәм инде игътибар белән карауларын тыңлыйбыз. Ул якынча 10 минут вакыт алачак. Әйдәгез утырыгыз. Без әзер, тавыш бар, бөтенесе эшли. Әйдәгез башларга без әзер. Әйдәгез беренче слайдны. Безгә иң беренче чиратта бу урыннан контексты мөһим иде. Камал театрының элеккеге бинасы бик һәм мәдәниятның шушы мәдәни традициялар безгә бик мөһим иде. Безгә Без менә яңа элекке парус безнең парус кебек иде, әйбәт. Менә без инде бу формадан аллюзиясын ясадык. Менә бу хәтерне саклап калу, аны яңа трансформация күчерүне карадык. Шул вакытта ул безнең ниндидер омтылыш, бу нинди очыш кебек. Кызганычка каршы тавыш ишетелми. Без һәм безнең япон коллегалары менә бу мәсьәләгә бөтенесенә төрле яктан карадылар, табигатьтән карадылар, монда табигать күренештән карадылар, менә мондай боз рәсемнәрен, боз бизәкләрен карадылар, аның кышкы күленә дә карадылар. Менә бу шулай бик мөһим дип алдык. Һәм әлбәттә без кыш көне безнең театрның шушы табигатьнең бер өлеше булып китә кебек итеп күз алдына китерәбез, күрәбез. Театр табигатьнең бер өлеше. Менә шу күл артында безнең театр боз янында шулай урнаша. Икенче яктан җәй көне караган чагында менә шу пыяла, озын, зур панельләре, алар инде күк йөзен чагылдыралар, яшеллекне чагылдыралар, пейзажны чагылдыралар. Театрга якынрак килгән саен безнең аның içinden җылысы ныгыра агыла башлый. Менә шуңа карамастан бу пыяла панельләр, алар аның күпмедер дәрәҗәдә ички ягын яшереп торалар һәм табигатьне чагылдырып торалар. Бу инде мәдәният белән табигать арасында бәйләнешне күрсәтеп тора. Икенче яктан без әле шулай ук татар мәдәниятын, аның үзенчәлекләрен өйрәндек һәм аның билгеле бер шундый үткен, очлы шундай элементларына игътибарны җәлеп иттек. Шундай геометрияттан очлы элементлар традицияларны без игътибар иттек. Конкурста кулланылган. Менә шуңа күрә бу үзенә күрә бер кристалл образы, ул барлык бөтен дөньяны чагылдыра. Икенче яктан караганда безгә татар традициялары, Татарстан тормышы, аның халык характеры, алар шундай омтылыш, шундай менә ук кебек омтылышлы, алга омтылган халык. Менә өскә омтылган ук, ул шулай безгә бик мөһим символ булып торды һәм без аны театрда трансляцияләдек. Һәм инде якынрак килгән саен без бу пышмакларның әкренләп түгәрәкләнгәнен тоябыз. Ул табигатьтә пыялада аның чагылып, аны үзенә эртәләр, эреп китә барсы да. Кристаллар аның кадәр агрессив үткән кебек күренми аннары. Һәм менә бу театр
менә Кабан күленең көньяк өлешендә урнашкан һәм бу бик мөһим. Чөнки шәһәр көньякка таба үсә бара. Бу бик мөһим. Менә күл үзе шундай ана теге шәһәрнең үзәге буларак һәм театр бу шулай ук яңа мәдәният учагы булып кабынып китә үзенә күрә. Һәм шушы көньякка таба үсешнең бер мөһим элементы булып тора. Әлеге территорияның өлешендә инде аерым бер кластер инде урнашкан. Без инде безнең театр менә шушы булган барлык кластерны башка мәдәният объектларында үзара берләштерер һәм бердәм культура пространствосын булдырыр дип ышанабыз. Менә шәһәрнең шушы өлешендә. Менә шәһәр артериясында, территориясында нинди үзгәрешләргә китергә мөмкин әлеге театрның бинаның барлыкка килүе. Әлеге зонадан шәһәр йөк транспортлары ул моннан кимер дип уйлыйбыз. Моннан якын ерак түгел метролар бар, 2 метро. Һәм бу район ул үзгәрешәк, ул анда кешеләр йөреш килү мөмкинлеге артачак, күбрәк булачак. Һәм инде үсеш планында ул бик күренәчәк. Театрны менә без өске өлешен карыйбыз, рельеф ягыннан, ландшафт өлешен карасак, без менә аның 14 метрга күтәрелгән шундый сез түбәсен күрәсез. Әйбәт, ул шу күл өстегеннән. Һәм шул күл янына үткән променад, анда сез шулай ук йөзмә сәхнә күрәсез. Анда шулай спектакльләр күрсәтергә була, фестивальләр үткәрергә була. Анда якында амфитеатр бар. Һәм инде бу сәхнәгә бөтен яктан карарга мөмкин булачак. Шулай ук логик яктан караган чагында театр әкренләп күлгә төшә кебек. Менә бу рәсемдә сез, бу слайдта сез инде без нәрсә әйтергә теләгәнебезне күрсәтә алдык дип уйлап, менә шу милилекне, менә шу үткенлекне, тышкы яктан шундай очлы, әмма эчке яктан шундай җылы, ягымлы икәнне, аның яктылыгын күрсәтә алдык дип уйлыйбыз. Менә безнең ул кичке якта шулай күренәчәк. Эчке ягында утлар яначак, кабыначак. Панельләр хисабына ул шулай чагылачак. Кич белән без аның күбрәк эчке өлешен күрә барабыз. Ул шуны җылы, кайнар, ана исе бөркелеп килә, мәдәният кайнарлыгы бөркелеп тора аның эченнән. Монысы инде кичке партитура. Ул кристалл, ул чагылып менә шушында табигатьне, көндез табигатьне яктырса, кич белән ул инде бөтенләй икенче төрле кристалл, аның эчке энергиясын чагылдырган кристаллга әйләнә. Менә монда без шулай саклап калдык янда үскән агачларны. Менә өстәмә парк без булдырып, менә арткы планда күрәсез. Менә иске площадка, түбәдә, менә без шулай ук аны үсентеләр белән, куаклар белән шулай тулыландырачакбыз. Бу исә инде безгә эчке яктан җылынуны саклаячак, җанудан. Пандустан монда төрле яклардан килергә мөмкин булачак. Менә бу эчке, менә сез карыйсыз, эчке өлешен, менә монда фойе, зур фойе, менә бөтен яктан кергә мөмкин. Эч кирү өлеше бар. Берсән күл ягыннан. Һәм бу сектән без менә ясы өлкәдән сез һәрбер 4 шушы залга сез керә аласыз. Берни каршылыклар юк. Монда бик күп әйберләр барга килә. Монда лекциялар, монда үткәргә мөмкин, монда кафелар урнашачак, монда экскурсиялар оештырырга мөмкин, фестивальләр үткәргә мөмкин. Без театрны инде һәр кемгә һәр вакыт ачык, елның һәр фасында ачык булган бинаны проектлыйбыз хәзер вакытта шәһәр өчен.
Менә әлеге сайтта сез тамашачыларның ничек хәрәкәтен күрәсез, ничек йөрү мөмкинлеген. Менә төп зал, ул 600 кешелек, драма театры өчен ул аның саны идеаль. Икенче һәм өченче катларда, балконнарда сез инде тамашачыларның ничек урнашуларын күрәсез. Ә менә беренче катны карасак, ул менә өстә күрәсез, сез өске слайдта террасада анда сез шулай ук ял итәргә мөмкин икән күрәсез. Шулай ук анда безнең бию залы бар. Анда репетицияләр үткәрү өчен дә нинди булса бию мәйданчыгы буларак та әлеге урынны кулланырга була шәһәр өчен. Монда ук инде ресторанда урнашкан. Ә менә монысы бик мөһим. Бездә театрда театр хәлләре, театр труппасы, театрның үз тормышы өчен дә мөһим икәнен исәпкә алдык. Менә иске театрда ул әлегә бик авыр гамәлгә ашырылган. Менә монда барлык остаханәләр бар, театр өчен мөһим булган. Алар барысы да яктылык белән, табигый яктылык белән. Шунда төп репетиция залы урнашкан. Ул турдан-тур сәхнә өчен эшли. Алда сайтка күчәбез. Тип зона. Менә сез әгәр карасак, 3нче дәрәҗәдә ул труппаның бөтен тормышы үтә торган урын. Без 3нче катта без шулай ук репетиция залын күрәбез. Оркестр өчен репетиция залын күрәбез. Анда гример бүлмәләре бар, грим бүлмәләре бар. Менә янәшәдә коворкинглар бар, фикер алышу әңгәмәләр үткәрү өчен шундый бүлмәләр бар. Бу гомумән театраль тормыш өчен проект, бу шушы театр шәңнәтү, менә театр тормыш янында профессиональ театр тормышы өчен бөтен чараларны үткәрү мөмкинлеге булдырылган. Монда инде актерлар һәм шушы идарәнең җитәкчелегендә менә шунда файларда 3нче каттан актерлар лифт ярдәмендә һәр катка, һәр өлкәгә, һәр бинаның һәр залына күчә алалар, йөри алалар. Бу театраль процесс өчен шулай бик мөһим. Бала бөтенесе бергә бәйле. Менә сез киселештә күрәсез. Менә өскә киселешне игътибар итүегез күрим. Менә уң якта сез урам, өслек урам дәрәҗәсе, урам югарылыгы. Ул беренчедә үзгәрми. Ул шәһәрнең бер өлеше булып тора. Шәһәр театрның бер өлеше, театр шәһәрнең бер өлеше кебек күренә. Монда кичә мобиль группалар бөтенесе анда җайлы гына, уңайлы гына үтеп керә алалар барсы да. Бу яңа тип театр. Монда кешеләр теләсә кайсы өлешенә керә алалар бинаны. Бу күпмедер дәрәҗәдә иҗади процессны күрергә мөмкиннәр. Актерларны да теләсәләр күрә алалар, декорациялар хәрәкәтенә күрә алалар. Бер караганда ул ачык театр. Әмма ләкин инде катлаулы чиратларда әлбәттә театр хәлләре монда ябыла алалар. Бу өлкәләрне ябып, анда үзләре генә әзерләнә алалар һәрбер спектакльгә. Моннан тыш шулай күлгә чыгу мөмкинлеге бар. Монда фестиваль мәйданчыгы, мансып шулай ачык мәйданчык. Бу яңа тип проект. Менә монысы керү өлешләре, монысы эшкә керүнең шундый ачык өлешләре. Без монда яңа өлешләре. Менә инде кергәч без эшке декорларны күрәбез. Менә декор барысы да милли традицияларга нигезеп ясалган. Аларның милли бизекләргә карап ясалган. Алар әле яңадан ясалып бетәчәк осталар белән бергә. Менә монда кергәч сез инде шундай иркен пространство күрәсез. Менә шундай эшкелешен күрәсез. Сез тышкы өстәлекләрен күрәсез, милли бизекләргә бизелгән өстәлекләрне күрәсез. Инде бу залларның спектакльләр барган чагында зал пространствосы алар
Монда инде шулай ук вестибюльләр урнашкан. Спектакль вакытында ул ябыла. Булай гадәттә ул бөтенесе ачык, үтә күрмәлек торачак. Менә бу барлык эчке шундай шикләре, диварлары, алар бөтенесе шундый милли мәдәни бизәкләр кулланып эшләнгән. Менә мосы диварларны визуаль рәвештә бөтенесен алып куеп эшләдек. 600 урынга ясалды төп залы баш. Ул техникаттан бик эшкәртелгән. Безне Арт театр белән бергә эшлибез. Ул инженер компаниясе. Ул менә барлык шундый алдынгы технологиялар белән эшли. Театрлар өчен махсус җиһазлар әзерлиләр әлеге компания. Без инде халыкны, кешеләрне мөмкин кадәр актерларга якын урнаштырырга тырыштык. Залда урнашканда, залда утырганда шулай халык шулай монда үзен бердәм итеп бергә туя ала, бер-берсен күрә аладыр күпмедер дәрәҗәдә. Безгә залның безнең түгәрәк формада булуы да бераз мөһим булды. Барлык тамашачыларны бергә берләштерү, бердәм күрсәтү өчен. Икенче зал безнең универсаль зал. Ул шулай ук милли традицияларга нигезләнеп ясалган. Без сулда аста аның алышына торган тукыма декоратив панельләрен күрәсез. Алар күпмедер дәрәҗәдә тавышта яталар беренчедән. Милли характер бирергә дә ярдәм итә алар. Менә зал бик күп төрле үзгәрергә мөмкин менә бу панельләр буенча. Менә булай да мөмкин, бизәкләр белән аерым панельләрдә кулланырга мөмкин. Яны шул рәвештә трансформация ясарга мөмкин. Ул аннан күлгә, урамга таба ачыла, тәрәз ачыла кебек ясарга мөмкин, кирәк булганда. Режиссерга инде нинди мәсьәләне хәл иткәнче аннан гади бокс ясарга мөмкин. Шундый ябык мәйданчык. Һәм инде формаль нинди бурычларын, мәсьәләләрне чишәргә мөмкин. Безнең тагын бер зал бар, ул көнчыгыш залы, ул түгәрәк. Безгә анда максималь рәвештә табигатьне кертергә тырыштык. Анда ян-яннан да, өстән дә яктылы ул бик трансформацияләнә торган зал. Менә бу көндезге спектакльләргә мисал. Ул табигать белән бергә шундый ачык, шундый үткәрергә мөмкин. Ана шулай күлгә карап тора. Менә монда инде ринг кебек, аның тирәсендә кешеләр урнашалар һәм инде актер яисә музыкант, алар тамашачылар белән турыдан-туры контактта булалар. Әгәр инде кичке сайт була икән, ул инде шундый классик, шундый түгәрәк, шундый уңайлы гына зал, тыныч гына, кешеләр бер-берсенә аралаша һәм актерлар белән бергә бер бик якын урнашырга һәм аны тоярга мөмкин. Безнең алдагылар 200 урынга иде, мысы 50 урынга, безнең мысы тагын дискуссиялар үткәрү өчен, инде шундый кичкенә генә чаралар үткәрү өчен шундый бер зал бар, кичкенә генә. Монда кирәк икән, монда шулай ук трансформацияләргә мөмкин. Һәм инде бу өлкәне дә рациональ кулланырга мөмкин. Без монда барлык катлаулы пространстволарны әйткән идек. Гади генә әйберләр, детальләр белән эшләргә мөмкин дип эшләдек. Безнең бер кайда да катлаулы панельләр юк. Анда безнең кайдадыр металл панельләр бар. Ул пыяла белән бергә шундый бергә берләшкән, төрле почмакта урнашкан. Безнең бик күп кенә сораулар бар иде, кар буенча, кар түге буенча, аның менә бу гади генә панельләр, алар пространствоны формалаштыралар. Монда инфракызыл нурларны үткәрергә һәм аны чагылдырып алып китеп барга, менә шул рәвешле анда инде җылылыктан, артык җылынудан сакларга мөмкинлек бирә торган функцияларны биреп була пыялаша. Шулай ук
Без бик күп шундай ныклы мөхит, корылманың ныклылыгы турында, экология турында сөйләштек. Без аларны максималь рәвештә табигый яктылык, табигый һава алышыны, вентиляция үткәрелү өчен бөтенесен планлаштырып проектладык. Һәм инде табигый шундай һава йөришен күрәсез. Бина артыган җылынмый, андагы үсемлекләр артыган җылыну мөмкинлеге ул юк анда. Һәм экологияттан әлеге корылма өчен инженериядан ул бик аңлаешлы, бик җайлы гына хәл ителгән. Инде төзелеш инженериясенә килгән чагында менә шундай катлаулы эффект безнең карашка ул киләчәккә каралган корылма, ул балкалардан нигездә. Алар күбесе төрле шундай янкырмалар, өскырмалар белән ябылган. Инде өстән каплатыра торган өлеше ул безнең зур аралыклар, бушлыклар ясарга булдыра. Монда терәк булмаган урыннарда зал. Менә пространство шундай гаҗәеп шаккаткыч шундай эффектлар бирергә мөмкин. Менә шундай ирекле эше барганда кебек шундай җайлы проектны ясарга мөмкин. Һәм инде соңгы слайд. Менә бу бик мөһим, күп функциональ шундай функцияларга бай, вакыйгаларга бай шундай корылма. Ландшафтны әлбәттә үзгәртә, мәдәни ландшафтын үзгәртә шәһәрнең. Шул вакытта ул максималь рәвештә табигатькә кире урнашкан, шушы ландшафт эченә табигать ландшафтына шулай ук аның бер өлеше булып тора. Һәм инде тагын әлбәттә без ышанып калабыз. Шундай яңа шәһәрнең яңа үсешенә бер этәргеч бирәчәк. Һәм элеккеге театр белән аваздаш булып, тиңдәш булып, ул аңа яңа, менә аның бу традицияларны кабул итеп, аңа яңа этәргеч бирәчәк. Һәм менә буыннан буынга күчеш, алышыну, алар бөтенесе шулай ук халыкка да, авторга да, һәркемгә дә мөһим дип уйлыйм. Рәхмәт. Олег әфәнде, презентациягыз чыгышыгыз өчен рәхмәт. Шунда презентациябыз тамам һәм пресс-конференциясе азагында шул проект турындагы видеофильм күрсәтик. Аларны кичә жюри карады, бүген дә аны YouTube'да, Facebook'ta караучыларыбыз күрә алар. Безнең өчен яңа бина Камал театрының узун тарихының дәвам булырга тиеш. Аның Камал театры рухы булырга тиеш. Символ буларак ул яңа бинага күчәр дә онытылмас. Казанда миңа тәэсир иткән нәрсәләр бергә яшәгән диннәр һәм мәдәниятләр. Яңа Камал театры Кабан күле буенда урнашкан. Классик хәзерге Камал театры бинасына карый ачыла. Табигать бай. Күлнең төрле фасларда төрле йөзләре бар. Тәкъдимебезнең концепциясе шул. Мирасчылык бар, буыннар берлеге бар. Иске театр белән берлек бар. Классик Камал театрының тарихына игътибар бирдек. Табигатька, климатка,
һәм үзенчәлекле татар мәдәниятләре һәм традицияләренә игътибар бирдек. Яңа театр өзелмәгән Камал театрының тарихы өлеше булырга тиеш. Классик өчпочмак фасадны сакларга карар бирдек. Һәм без тәкъдим иткән сурәттә бу классик фасадны заманча үтә күренмәле хармоник шишелешкә тезедек. Шул ук вакытта яңа театр мөхитенең чагылышы буларак хезмәт итә. Геометрик элементларны үзенә ала. Кабан күлендә чыккан боз чәчәкләрен күрсәтә. Кабан күленең төрле чагылышларын чагылдыра. Шәһәр кешеләренә якын. Менә шулай итеп бу бина яндагы биналар белән бергә торачак. Ул җирдән табигый рәвештә чыгып тора. Табигатькә яраштырылып куелган килүчеләрне үзе белән бразлап таныштыра. Менә бу нигез структура. Лоббида 3 залның керүе бар. Интерьерларда гадәти традицион татар бизәкләре. Алар мәдәниятебезнең байлыгын чагылдыра. Зур залдан башлыйк. Ярым түгәрәк балконнар, колоннада. Гадәти татар мөселман бер урындыр. Аудитория һичшиксез күрер сәхнә. Алар белән бергә бу тәҗрибәдән яшәп үтә. Функциональлек безнең өчен бик мөһим. Монда илһамны гадәти татар тукмаларының һәм бизәкләреннән илһам алдык. Алар түшәмнән асылып тора һәм бер яктан комфортлы, икенче яктан энергия тулы атмосфера коралар. Тагы бер зал, универсаль зал, Black Box. Монда игътибар актерларга тамашага гына. Киләсе зал түгәрәк зал. Монда һәммәбез ризалаштык. Рух белән табигать белән чынбарлык берлеген корырга тиешбез. Монда менә бу бүлмә табигать белән илемтәдә тора. Шулай итеп табигатьне сәхнәдә чагылдырырга күрсәтергә телибез. Булай бөтен мәдәният компонентлары архитектурада чагылдырылган. Концепция без классик Камал театры бинасыннан рухландырылган һәм яндагы элементлардан. Без уникаль бер урын корырга телибез. Казан кешеләренең теләкләренә карап. Бу төбәкнең тарихын белүчеләр теләк